Президентimiz да мәгариф өлкәсен һәр чак игътибар үзәгендә тота. Әмма ни гаҗәп, күп меңгә тырышсак, күп меңгә яхшы законнар, программалар кабул итсәк тә, татар теленең куәте артмый. Киресенчә, көннән-көн кими бара. Хәтта чипши татар авылларында да балаларыбыз бик рус телендә аралаша бара. Милли телдә белем бирүче укытучылар әзерләү, газет журналларга чын әдәби телне белгән хезмәткәрләр, радио, телевидениега саф татар телендә сөйләрлек журналистлар табу көннән-көн авырлаша бара. 11 ел буе мәктәптә рус һәм татар телләрен тигез күләмдә өйрәнгән укучыларыбызның күбесе нәтиҗәдә 3 сүзне кушып татарча җөмлә төзи алмый. Хәтта татар балалар бакчаларында, татар мәктәпләрендә дә балалар үзара татарча аралашмый. Бүгенге көндә Татарстан конституциясе буенча бары тик бер вазифаи зат президент кына 2 телне белергә бурычлы. Президент белгәч, әни өчен премьер-министрга, дәүләт советы рәисенә, депутатларга, министрларга, хакимият башлыкларына, гомумән дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләргә андый таләп куелмый. Югыйсә без вертикальле хакимлек иткән илдә яшибез бит. Дәүләт телен белмәгән дәүләт хезмәткәре дөньяның тагын кайсы илендә бар икән?